мин барыбер үземнең күзәнәкләрем белән, молекулаларым белән шушы Арча егете дип атыйм. Синең өчен бу бер дә хыянат итү түгел. Радиода син хыялыңа ияреп үзең тудырасың әлеге. Ниндидер реальность өчен барлыкны уйлап бетерә. Уялып бетте минем монда тора кызларда. Кеше үзгәрсә, кеше фикер ягыннан үзгәрсә, бу бит яхшы. Син дөньядан киткәч тә, синең ниндидер бер эзең калсын. Арчадан кайнар сәлам, бу маршрутка проекты. Биредә сиңа да, миңа да яхшы таныш шәхесләр шәһәр буйлап үзләренең яраткан урыннарын, урамнарын, биналарын, бер сүз белән әйткәндә яраткан маршрутларын күрсәтәчәкләр. Әйдәгез, чакырылган кунагыбыз белән якыннан танышабыз һәм кичкенә генә сәяхәтебезне башлап җибәрәбез. Бүген бездә кунакта телерадио алып баручы, Айваз радиосы хуҗасы, экс-диджей һәм укытучы һәм хәләл чаралар амбассадоры Айваз Садыров. Субханалла, якташларга гына карата шундый мөнәсәбәтне. Без барлык кунакларыбызны бик яратабыз, инде якташларны аеруча яратабыз. Алай булса бик шат. Без бүген Арчада очрашабыз. Минем туган төбәк, туган як дип атыйм әле, ләкин менә монда куштырган акылга куярга кирәк. Менә минем беренче соравым шуның белән бәйле. Казанда туасыз, ләкин үзегезне мин Арча егете дип йөртәсез. Безнең бөек Тукайыбызның әгәр дә биографиясын карасак, бөтен кемгә генә төртмә, Тукай кайдан диләр? Кырлайдан диләр. Ләкин биографиясын тирәнтен өйрәнә башласак, без аның Кушлавыч авылыннан икән беләбез. Әйме, шуңа күрә шундый тарихи китекләр бар, ләкин ничектер нигез булып кала. Менә мин дә шуңа күрә үзем уйладым да, Казанда мин үземнең аңлы периодымны бик аз үткәргәнмен. 5-6 яшькә кадәр торганбыз без Казанда, шуннан соң кайтканбыз без Арчага түгел, Арчаның данлыклы тарихи Кышкар авылына. Арчада миңа Арча районында, Кышкар авылында, Арчаның үзендә дә нәкъ бала ала торган бөтен аң, фәһем, фикер кергәнлектән мин барыбер үземнең күзәнәкләрем белән, молекулаларым белән шушы Арча егете дип атыйм. Кемдер бит инде горурланып әйтә, мин авыл кешесе, миңа менә авыл тәрбиясе бирделәр дип. Кемдер инде әйтә, менә мин ниндидер биеклекләргә ирешә алмадым, чөнки мин авылдан, минем мөмкинлекләрем булмады. Минем очракта бәлки монда бик тә уңышлы бер әлеге дә баягы географик симбиоз булгандыр. Чөнки культура коды дигән әйбер бар. Барыбер дә, әгәр дә менә син әйткән авыл культурасын гына алып, аның белән теге яки бу өлкәдә бигрәк тә менә шушы медиа журналистик өлкәсендә үсәм дисәң, әлбәттә монда бер шәһәр культурасыз булмый. Минем әйтү бозуымча бик уңышлы булды, чөнки мин авылда нәкъ миңа милли тамыр, нидер милли фикер килгән булса, заманча караш, дөньяви фикер миңа менә нәкъ шәһәрдә. Шуңа күрә теге бөтен төрле урыннарда яшәп караган кеше буларак мин һәрберсенең культурны кодын алганмын да. Шунлыктан килеп чыккан менә шундый милли жанлы, ләкин бер кадәр заманча карашлы бер адәм баласы. Сезнең зур хыялыгыз туа диджей булу. Әлеге хыялга таба, әлеге максатка таба беренче адымнарыгыз нинди булды? Мин монда хыял итеп кенә карамадым, үземә бер максат итеп куеп, стратегия төзедем. Арча радиосы сөйли башлады. Мин үскәндә, мин әйтәм, бу радиога эләгергә кирәк, барча буларак. Ничек итеп эләгергә була? Мин катнаша башладым буларның кичке SMS уеннарында. Мин буларда җиңгәндә, бүләк отарга, бүләкне алырга дип киләм редакцияларга. Алар шулай дип уйлый, бүләк алырга килә. Ләкин мин бит максатында түгел, минем максат килеп беренче редакцияны күрү. Икенче тапкыр утам. Икенче тапкыр киләм, икенче тапкыр инде гафуитек скрип карап чыксам буламы дип әзрәк кенә үземә тыйнаклык хисләрен читкә этәреп кирип карап чыгам. Өченчесендә киләм, мин әйтәм, бераз тыңлап утырыйм әле сезне, карап утырыйм әле дип. Булар һәм әле шамаламый. Минем ахыр максатымны. Бишенчесендә килергә маташам, мин ди бишенчесендә миңа бүләк бирмиләр, чөнки радиода шундый билгеләнмәгән кагыйдәләр бар. Анда гел утса бер кеше, аны кара исемгә керттеләр. Мин булар кара исемгә керттеләр. Ләкин мин стратегия бар, шуңа күрә мин узак уйлап тормадым. Әти белән әнинең телефонын алып, аларның телефоннан башка кеше исеменнән яза башладым. 5-6-сында килгәндә инде булар шушы минем үҗәтлегемне күреп, күрәсең, ничектер якын итә башладылар. Бу минем төп максатым шул иде. Шулай итеп әкрен генә бер 2 ай эчендә мин менә шушы кичке диджей белән эфирен тыңлап утыра башладым. Күп бер вакыттан соң мин әйтәм, 1-2 сүз сөйләп карыйм әле.
Шулай итеп мин менә тулы канлы радио диджей булып эшли башладым Арча радиосында. Арча радиосында. Сезнең беренче зур вазифагыз нәкъ менә Татар радиосында була. Сез баш редактор. Син дип сөйләшик, әйдә. Якташларча син дип сөйләшик. Я бик авыр булачак. Син беренче зур вазифаңны нәкъ менә Татар радиосында баш мөхәррир булып эшлисең. Һәм анда ул вазифада озак эшләмичә китәсең. Минем өчен бу ни өчен сәер? Менә күп кенә кеше бит инде зур исемнәргә омтыла. Һәм нәкъ менә шул зур исемне ала алгач, турча әйткәндә инде борьба закончилась, һәм син тынычлап эшли аласың. 5 ел азмы, күпме? Моны инде аз дип тә күп дип тә әйтеп була, ләкин яхшы вазифада эшлисең икән, бу аздыр. Вазифаның яхшылыгы яки яманлыгы бу очракта әле өлкә белән дә бәяләнәдер. Менә бар ниндидер гуманитар булмаган вазифалар, әйме җитәкчелек иткәндә синең төп скилларың, синең сәләтләрең шуннан да җитәкчелеккә генә юнәлергә тиешле вазифалар, предприятиелар. Монда аңларга кирәк, бу бит әле вазифа гына түгел, бу иҗади вазифа. Иҗади вазифада бик мөһим иҗат итер ресурсың, менә бу җитәкчелек белән бергә баруы. Теләсә кайсы иҗади өлкәдә, әгәр дә син тагын үзеңне яңадан уйлап табып эшләргә теләсәң, ул 5 ел ул оптималь срок икән. 5 елдан соң кеше үзеннән үзе ничектер шушы bir урында акрын-акрын мүкләнә башлый. Иҗатта үзегез беләсез, үзең беләсең, ул мүкләнү яхшыга илтми. Шуңа күрә мин алып баручы буларак та 5 ел эшләдем. Һәм 5 елдан соң инде үзгәрешләр булырга тиеш иде. Вертикаль үзгәреш булды. Алып баручыдан күчтем мин баш мөхәррирлеккә. Баш мөхәррирдән соң инде нидер анда вертикаль була алмыйдыр бәлки. Тик шуңа күрә нидер булырга тиеш. Я горизонталь, я тагын син яна үзеңне уйлап табырга тиеш. Шуңа күрә бу ничектер табигый рәвештә барлыкка килгән һәм мин моны үзем дә шулай көйләгән вакыт аралыгы булды. Монда әле тагын икенче аспект бар. Табигый үсеш һәм табигый фикерләү. Ул вакытка мин ничектер күңел халәтем белән дә әзер идем. Мин хәзер бер форматында үпкәләтеп әйтмим, мин һәр форматка карата үземнең уңай караш. Ул вакытка ничектер менә шушы мин Татар радиосында, Барс медиада 10 ел эшләү дәврендә шул соуста әйләнгәнлектән, андый форматтагы музыка, җырлар инде миңа ләззәт китерү дип әйтү түгел, син шунда эшләгәчтен, син аңа ләззәт тоймый да башлыйсың бер вакыттан соң. Мин инде әкренләп миңа тансык булган әйбергә тартыла башладым. Шул үзебезнең халык җырларына һәм шундый әйтәм бит, тормышта бер нәрсә дә булай гына барлыкка килми. Синең уйларың, фикерләрең, күңел халәтең ул һәрвакытта сиңа нидер мөмкинлеген бирә. Җаен килеп чыгара, син шушы мөмкинлекне файдаланырга гына тиеш. Шул вакытта килеп чыкты Тәртип радиосы. Моннан тәкъдим һәм минем күңел халәте анда тартканлыктан мин шунда тапшырдым күңелемне һәм үземнең эш сәләтемне дип әйтик. Менә күчкәндә нинди эмоцияләр иде? Чөнки син бит инде бик күпләрдә нәкъ менә Татар радиосы белән ассоциацияләнә идең. Хыянәт итәсең кебек шундый эмоциялар тумадымы? Юк, бу очракта аңларга кирәк. Безнең теләсә кайсы татар медиасы, радио булдымы, телевидениесеме, ахыр чиктән бер максат безнең милләткә хезмәт итү. Шушы хезмәт ахыр чиктә максат икәнен карасаң, синең өчен бу бер дә хыянәт итү түгел. Инде социаль челтәрләрендә дә язганың бар иде, беренче тапкыр телевидениегә 2008 елда килеп эләктем дип, ТНВ каналына. Һәм инде аннар Манзара тапшыруында алып бардың, хәзер Таяну ноктасы. Һәм радио белән телевидениене чагыштырсак, кайсы өлкә синең өчен якынрак? Мин үземне телерадио алып баручы дип әйтә аламдыр. Әмма ләкин шушы телерадио дигәндәге радио сүзе миңа нәрсә генә дисәләр дә якынрак. Әлбәттә, телевидение, кадр, экран, аның эффекты, аның тәэсире көчлерәк, мөмкинлекләре зуррак. Ләкин радионың бар үзенә күрә бер мөгъҗизасы. Чөнки менә телевидениедә бөтен кадр ачык, анда син күрәсең алып баручыны, аның образын, аның сөйләвен. Радиода син хыялыңа ияреп үзең тудырасың әлеге. Ниндидер реальность өчен барлыкны уйлап бетерә. Әйе, менә бу китап укыганда кебек. Сорыйлар, китап кызыкмы? Кинофильммы? Кинофильмда сиңа барысы да әзер, барысы да исәп бирә. Ә китап укыганда син әгәр дә хыялый фантазер булсаң, минем кебек, син Джеймс Кэмероннан караганда да 100 тапкырлар яхшырак кинофильм төшерәсең үзеңнең башыңда. Радиода шундый. Минем беренче
радиостанциям, менә бу Арча һәм Татар радиосына кадәр күпкә алданрак барлыкка килде. Ул да булса өй радиостанциясе иде. Мин шул 3-5 класста укыганда өйдә миңа әти ясап биргән иде радио рупор. Бүлмәмә кирип, шушы радиога сөйләп, килгән кунакларга трансляция ясый идем мин. Казансу паркы. Казансу елгасы яр буенда урнашкан паркны 2016 елда төзиләр. 13 гектарлык паркта ял итү өчен барлык шартлар да каралган. Ясалма күл, кызыну өчен шезлонглар, заманча тренажерлар. Паркның концепциясе нигезендә Габдулла Тукай әсәрләре. Шуңа күрә биредә татар әкиятләренең яраткан геройларын очратырга була. Казансу паркы янында стадион урнашкан. Теләгән кеше футбол уйный, теләгәне стадион буйлап йөгерә ала. Спортка мәхәббәт әле уянып бетмәгән булса, чиремдә пикникта ясарга мөмкинлекләр бар. Әлеге урын элек-электән арчалыларны магнит кебек тартып тора. Әлеге урын турында да сөйләшеп алыйк инде. Без Казансу паркында булдык, хәзер инде без Үзәк стадионда. Ни өчен әлеге урынны сайладың? Безнең Арчада үзең Арча кызы буларак талия беләсең, әйме, иркенләп йөри торган урыннар анкадәр мактанырлык түгел. Безнең элеклектән тарихи кичләрен, айрыша җәйге кичләрне уздыра торган урын менә шушы стадион һәм Казансу паркы. Казансу паркы әле ул бик аны кадәр яшь урын. Аның кадәр күптән урында түгел, ул күптән түгел барлыкка килде. Ә менә стадион ул шундый элеклектән яшьләрне тарта торган магнит. Шундый тарихи урын, шуңа күрә минем дә яшьлегем, студент вакытымның менә нәкъ күңел ачу вакытлары яшьләр белән, дуслар белән аралашу вакытлары шушында узган. Монда безнең әле дискотека бар иде. Клетка дип атыйлар иде аны, гаҗәп итәме, клетка. Ни өчен клетка? Загон дип атыйлар иде аны. Ул шунки түләүле иде. Һәм аны шундый иченнән койма белән, тимер коймаларга әйләндереп алынганнар. Син акча түләсәң дә, керәсең дә, башка чыга алмыйсың. Түләмәгән кеше керә алмый. Шуңа күрә клеткада дискотека. Тормышымның тагын бер алыштыргысыз зур өлеше ул дин. Аллаһка шөкер. Һәм син мәдрәсәдә дә укып йөрисең дип беләм. Беренче курсын тәмамлап, менә экзаменнарны, имтиханнарны тапшырып, беренче курс шәкертеннән без күчтек икенче курс шәкертенә. Тагын 3 ел уку калды, Алла бирсә. Мин инде динне күптәннән үземнең тормышымның чыннан да бер өлеше генә түгел, юл итеп сайладым. Һәрбер өлкәдә профессиональ үсеш булган кебек, дин мәсьәләсендә дә үсеш булырга тиеш белем ягыннан. Һәм минем ул нидер бер дәрәҗәгә җиткән иде ки, үзлектән өйрәнгән. Инде аны беркетеп, чыннан да профессиональ белемнәр белән беркетеп куярга кирәк. Элеген туеп, мин мәдрәсәгә укырга кирдем. Белем алу, әйме, аны төп эшең белән һәм яшәвең белән параллель рәвештә эшләргә була. Гаиләгә дә вакыт, эшкә дә вакыт, һәм мәдрәсәгә дә вакытны калдырып киләсәң, аны алып барырга була. Һәм менә Арча мәчетендә безнең басып торубызда бер дә урынсыз түгелдер. Менә бу Габдулла Тукай исемендәге рухи мәгърифәт үзәге, бу әле күптән түгел барлыкка килгән үзәк. Монда шулай ук шәкертләр укый һәм дини белемнәрен арттыралар. Арчаның Үзәк Җәмигъ мәчете районның барлык мөселманнарының рухи үзәге. Ул Җиңү паркы янында урнашкан. Рамазан ае дәвамында мәчет көн сайын ифтарлар үткәрә. 2004 елдан алып монда җәйге балалар лагере эшли. Кыскасы, әлеге урын төрле яшьтәге мөселманнарны үзенә җәлеп итеп тора. Һәм менә шул дингә юл синең кичкенә чактан башлана инде дисәң дә, ничектер мин кичкенә чакта фильмнар карыйдык, без менә шул тусовочная молодежь образы бар иде, миңа калса син нәкъ менә шул образ иде синдә. Син менә ниндидер шундый тусовкалардан инде үсеп чыгып, үзең өчен менә хәзер дингә, рухи байлыкка тартылам дигән карар кылдың дип уйладым. Дингә килүнең миңа калса 2 юлы бардыр, мин әлегә белгән. Беренчесе аның яшь вакытта гомумән диннән ерак булып, тормышында нидер кискен үзгәреш булган, зур югалту кичереп, бар минем кебек, ничектер теге тамырдан, гаиләдән, кичкенәдән булып, ләкин яшьлек шаукымы белән бераз гына теге күңел халаты тартканлыкта син әйткән тусовкаларга кирип, барбер шуңа әйләнеп кайту. Һәм монда аңларга кирәк. Бу әйбер минем күңелдә булганлыктан, мин шушы яшьлек белән битемне куйганнан соң барбер моңа әйләнеп кайтачагым ничектер ачык булгандыр инде. Шуңа күрә менә шундый юл миңа язылган һәм шундый юлдан килгәнлектән мин кайдан гына чыгып әйтәм, чөнки бар бер кадәр тәнкыйтьчеләр һәм аңлаучылар. Син бит менә мондый идең, аннан соң менә мондый булды. Кеше үзгәрсә, кеше фикер ягыннан үзгәрсә, бу бит яхшы, кеше үзгәрүчән. Һәм мин нормаль калыйм. Хәләл мәҗлесләр алып бару. Бу сезнең
железный принцип па? Бу минем хәтта шундай очрак булды. Күчкән чорда миңа тәкъдим иттеләр хәләл булмаган чара алып барырга. Мин баш тарттым, алар әйтә, гонорар проблема түгел. Арттырабыз 2, 3, 4, 5 күпме кирәк? Әлбәттә мин принципка тугры калуны сайладым. Минем бер тапкыр ишемдә шундый зур каршылык туды. Шулай ук сезнең дустыгыз дип әйтә аламдыр. Ул шулай хәләл мәҗлесләр генә алып барам дип ачык игълан итте һәм моның турында инде берничә ел сөйләп йөргән вакытта мин бардым туйга һәм ул хәләл туй түгел иде, ләкин ул аны алып бара иде. Һәм минем ниндидер шундый бик күп сораулар туды. Беренчедән, бәлки бу маркетинг кынадыр дип. Икенчедән, бәлки бу кешегә ниндидер яхшы йөз күрсәтү, ләкин ниндидер вакытта менә шундый уступкалар ясау. Ул иде һәм бу туй булды узган ел. Ләкин ул узган ел гына хәләл мәҗлесләр алып бара башламады бугай. Менә мондый очрак белән бер тапкыр очрашкан булды минем. Чаралар графиге бит күп айлар алдан билгеләнергә мөмкин. Минем үземнең дә менә соңгыларын алып барганда нидер теге ышандырылган шик бар иде. Мәсәлән, 3 айдан җәй ахырында минем бер хәләл булмаган мәҗлес бар. Чөнки моның турында иде сез алдан сөйләшеп. Алдан әйттем, алдан сөйләшеп куйганлыктан шушыны алып барырга мәҗбүр идем. Мәҗбүр идем түгел, ну, мин әле кешелеклек ягына ышандырылган. Ул шул соңгы шик инде. Шуңа менә бу очрак бәлкем туры киләдер. Кешене яхшы белгәнлектән 99.9% белән бу кеше өчен җавап бирә алам. Үз теләге белән мондый алдалауга бара торган кеше түгел ул. Мөмкин менә минем үземдә булган очраклар булды. Бер заманны мәҗлес алып барып атабыз. Карыйм, яшьләр төркеменең беренчәсе ничектер хәләл мәҗлесләргә хас булмаган рәвештә әкренләп җыби төшеп баралар. Икенче тәнәфестән соң бу тагы да отчетлыгы күренә башлады кем эшли. Һәм мин моның да нигезенә төштем. Бу егетләр безнең күп кенә мәҗлеснең практикасына хас булганча машинага чыгып керә торган булганнар икән. Минем бер яктан аларга хакым юк әйтергә, икенче яктан барыбер теге без алдан сөйләшкән форматның сөйләшүенә туры килмиш. Һәм кем гаепле монда инде билгеләп булмый. Гаеплен табыла. Кемдер бит инде шушы карарны кабул иткән. Кемдер шушы алдау юлын тапкан һәм кулланган. Гөнаһы шуңа. Менә шулай гөнаһ темасыннан бүләк темасына кирип китик. Безнең тапшырубызда шундый кичкенә генә традиция бар. Без тамашачыларыбыз өчен кичкенә генә бүләкләр калдырабыз. Һәм бүгенге бүләкне Орчада качырып калдырачакбыз. Нәрсә бүләк итәсең? Шейләргә стенды булсын дип, монда калдырам шыкыр, кружка. Һәм бу гади генә шыкыр түгел. Бу гади генә шыкыр түгел. Бу сез әйтмеш лимитированный Татар радиосы ның шыкыры, әйме? Бу шыкыр, беләсезме, һәр радиостанция, телевидение сездә дә әйме? Төрле акциялар өчен ясый шундый шыкырлар. Һәм ул шыкырлар белән кемдер чәй ичә, кемдер саклый. Бигрәк тугры радио тамашачылар. Бер кадәр бар, менә минем өчен тормышның зур бер өлеше, аңлы тормышның зур өлеше 10 еллык шушы радиода уздырган булганлыктан минем өчен кадерле. Мен әле үземә калдырырмын дигән идем, менә барыбер иң кадерләрене бирегез дигәчтем, мин сезгә иң кадерләрен бирергә булдым. Безнең артыбызда, безнең уң ягыбызда Үзәк мәчет, каршыбызда фонтан булсын, артыбызда инде менә скамья һәм кергән яктан, бу яктан ул беренче скамья. Һәм менә әлеге скамья артында без инде бүләгебезне дә качырабыз. Үзең кертеп куясың белә шунда. Кертеп куям. Хатын-кызлар яхшырак яшерә, шуңа күрә әйтәм. Иртә белән эзлим бит инде үземнең киемнәрне, носкиларны. Хатын-кыздан да яхшырак яшерүче кеше юк икән аңладым. Һәм табышы да юк. Һәм табышы да юк, чөнки бездән чыкмый андый эш. Без Орча педагогик клиент янда. Альма-матер дип әйтелгән Габдулла Тукай исемендәге Казан арты милли кадрлар әзерләү үзәге. Габдулла Тукай исемендәге Орча педагогик клиентіне 1920 елда ук нигез салына. Аның тарихы бик бай, баштан да педагогик курслар укыталар. Соңрак ул Орча агропедагогия техникумы буларак ачыла. Аннары гына ул педагогика училищесына төзәтелә. Бары тик 1992 елда гына ул клиент исемен ала. Сез ничектер бик яратып искә аласыз әлеге урынны, һәм бу бик еш очрамый. Күп кеше югары уку йортын, колледжларны, клиентларны ничектер алай
Бик яхшы хатирәләр белән искә алмый үттеме, үтте. Ләкин Арча-Пет көллияте бу миңа гына хас түгел. Әгәр дә игътибар иткән булсаң, менә шушы көллиятта укыган бүгенге көндә безнең танылган егетләр кызлар арасында аларның һәрберсе аны шулай искә ала. Бураяз Фасыйхов булдым ул, безнең Булат Бәйрәмовлар, Әбри Хабриевлар, минем белән бергә эшләгән егетләр, Илназ Гарифлар, алар һәммә шушы көллиятне искә ала, чөнки Арча педагогик көллияте ул көллият булудан тыш бигрәк тә чыннан да беренчедән кадрлар әзерләү үзәге һәм шушы иҗади канат кага торган менә әлеге сүзне кабатлау альма-матер һәм аның белән горурлану мөмкин түгел. Бу укы йорты да мин чыннан да иҗади потенциалны ачтым дип саныйм. Мин әле хәтерлим, мин үзем балачактан бик тыйнак егет идем. Хәтта урамнан барган абый-апалар белән исәнләшергә дә ничектер уңайсызлана идем. Арча-Пет көллиятенә килеп эләгүгә ул мөхит мине алып кереп китте һәм чын студент тормышы башланды. Ул әле вакытында шундый бит аның, син 16 яшьлек егет, энергия ташып торган, шуклык ташып торган чор һәм шушында чыгуы аның табигый һәм эмоцияларны шушы укы йорты белән бәйле булуы да табигый. Аннан соң син югары укы йортына килгәндә чыннан да багажлы һәм анда бәлки бераз эмоциональ түгел, теге шуклык белән басылган шәхес буларак инде укырга керәсең. Шуңа күрә бу урын минем өчен аеруча якын. Әлбәттә, аның ярты уку процессы укымыйча узды. Озонда иштә. Дисем озон. Уку процессының яртысы менә бу иҗади шәкертләргә хас булганча укып түгел, нидер чараларда катнашып узды инде минем. Яшерен батырым түгел, шуңа күрә бүгенге көндә тулы белемне алып бетермәүнең сәбәбе шундадыр. Чөнки моның аерым бер ләззәте бар. Әлбәттә, мин монда укырга кергәндә үк ниндидер укытучы булырмын дигән максат белән кермәдем. Белемнән бигрәк мөһим иде шушы тормыш мәктәбе буларак. Һәм белем инде әлбәттә өстәмә бонус. Инглиз теле белгече булып чыксаң, инглиз телен кем дигәндә белеп чыксаң, моның берен инде дә начарлыгын күрмәдем һәм 3нче сыйныф курста ялгышмасам Work and Travel дигән программа белән мин безнең бик дус булмаган бер илгә дә кунакка барып кайткан идем. 4 айга бардым, шуң 1 айын эшләдем, 3 айын сәяхәт иттем. Чөнки анда да максат белән бардым мин. Мин дә кайчан ләгән бу илгә. Әйдә сәяхәт итәрлегенә бер эшлә, чөнки анда кайбер кеше, күбесе эшләргә бара, алып кайтырга күпмедер барыбер акча, ул вакытта әле шундый мөмкинлекләр кайда бар дигәндәй. Минем өчен мөһим иде алдан ук әҗәткә кереп тә кайттым әле, шуны әйтик. Һәм инде әзрәк фәлсәфәгә кереп китәсе килә. Синең тормыш кодексың бармы? Минем өчен шундый бер принцип, нинди генә максатка ирешсәм дә, минем өчен иң мөһиме шушы максатка ирешкәндә, кемдер мин максатыма ирешәм дип үпкәләп калырга тиеш түгел. Әгәр дә инде бу кешене шундый куркыныч бар икән, кемгәдер зыян салам дигән мораль, рухи яки материаль, мин инде ул максатымны яисә урау юллар белән, яисә гомумән хәтта баш тартырга мөмкин бу максатта. Менә шундый бер принцибым бар. Син инде бик күп эш урынында алмаштырдың. Ничектер вазифаларыңны да күп алмаштырдың, ләкин сиңа әле бары тик 35 яшь кенә. Ноябрьдә, Алла бирсә. Яра, 34 хәтта. Әле бу тормышның башыгына дип әйтер күп кеше. Һәм менә алга таба үзең өчен карьера ягыннан нинди максатлар куясың? Эш урыннарын алыштыру турында фикер йөртсәк, бу эш урыннары әлеге дә баягы бер өлкә даирәсендә килеп чыга бит, әйме? Һәм мин һәрберсендә шуннан да үзем теләгән максатка ирешеп, үзем куйган менә бу түшәмгә җитеп, кыла алганны кылып, башкарып, эшләрен тапшырып, куллар кысып киткән кеше. Шуңа күрә минем өчен бу тәҗрибә. Һәм безнең өлкәдә, иҗат өлкәсендә, менә андый урын алыштыру файдага гына. Менә бик күп безнең медиа, телевидение, радио өлкәсенең проблемасы дип саныйм мин. Менә без бит беләбез. Теге киләсең, анда 30 ел буе эшләгән апалар, абыйлар, һәм берсендә гаепләп әйтәсем килми, ләкин андый кеше нинди контент булдыра ала, нинди телевидение заман сулышын эшли ала дигән шиктә туа кайракытта. Теге иҗади һәрвакытта да циркуляция барсын өчен әкренләп шушы урынны алыштыруга карыйм. Хәзер ахыр шиктә мин ирекле форматны һәм ирекле иҗат итүне иң кулай дип таптым.
Чөнки бүгенге көндә безнең Telegram канал сүздә эләгә хобби, ләкин алга таба инде максатлар белән теге максат эләгә куймыйм, ләкин зуррак та юнәлеш алырга мөмкин, тулы бер редакциягә әйләнергә мөмкин. Анысында әлбәттә мин нидер бер план Б итеп тотам. Ләкин бүгенге көндә без хәзер иҗади бер аккумуляция буларак үземнең шулак егетләр белән иҗади процесслар продакшн өстендә эшлибез. Безнең бу әлегә менә җәелеп килә торган бер өлкә. Унда булса төрле милли проектлар, концертларыннан алып, зур фестиваль шараларга кадәр, аларны башыннан азагына кадәр, концепциясеннән алып, текстына кадәр, хезмәткәрләренә кадәр төзеп, шуны җыеп. Димәк, ниндидер ивент шаралар бу ивент белән генә шикләнми шул менә. Ивент минем аерым тормыш. Бу ивент кына түгел, бу ивент дигән күзаллана килә шул әлеге дә баягы туйлар, мәҗлесләр, монысы аерым. Бу күбрәк иҗади проектлар. Ул булырга мөмкин нидер Сабантуй фестиваль форматында, концерт форматында, шара форматында, видео форматында. Шуңа күрә без параллель рәвештә бүген берничә шундый эшне алып барабыз. Киләчәктә менә шушы өлкәгә күп ресурсларны куермын тоела. Ләкин мин әлегә үземне бер шушы иҗади иреклектә күрәм. Әлбәттә ул алга таба нидер бер зур компаниягә дә әверелергә мөмкин, кем белә. Ләкин син аны үзеңнеке итеп белеп эшләгәндә, синең иҗатта бик мөһим әйбер ул. Кемнеңдер сиңа шикләр куймавы, үзең беләсең, әйме? Бик күп кешеләр үз заманында шәхесләр, иҗади шәхесләр шуның белән хәтта профессиясенә китүчеләр бар, чөнки алар сыймыйлар безнең бюрократик тормышның, заманның таләпләренә. Һәм менә шушы нәкъ шаблонны, күп вакытта шаблонны җыртып вата алган кешеләр нәрсәдер белән ниндидер эс саласы килә. Шуңа күрә мин глобаль максатлардан калганда бәрбер нидә булса эс турында мин хыялланам түгел. Мин хәтта дусларыма туган көндә иҗатташ дусларым шалтыратканда шундый теләк телим. Мин әйтәм, саулык, сәламәтлек, бәхет һәм халыкка калганы аңлашыла ки, мин әйтәм шундый теләк, син дөньядан киткәч тә, синең ниндидер бер эзең калсын. Сиңа шундый сәләт бирелгән икән, иҗат итәргә. Яшәрнең ни мәгънәсе бар, әгәр синнән соң тоемлы бер эс калмаса. Мин дә ниндидер уйларга кирип киттем бу мотивацион спичтан соң. Һәм шундый матур мизгелдә тапшыруыбызны да тәмамлыйбыз. Кит инде, ничә сәгать булдык соң без? Бик тиз узган кебек булды түгелме соң бу? Бик зур рәхмәт Талия. Беренчедән, мин һәр вакытта да әле тагын бер яратып әйткән сүзем бар. Арча татар радиосында эшләгәндә әйтәйдем. Мин әле үзенә күрә менә бу Арча лоббисы өчен дә җавап бирәм. Чөнки Арча радиосында эшләгәндә безнең караганда 80% кеше арчалылар иде. Анда хәтта мин махсус тартып китереп түгел, шундый аккумуляция шундый барлыкка килде. Менә Гөлназ Сафарова, безнең авыл кызы, әнисе безнең авылны кайме. Һәм менә мин булган җирдә, шулай хәзер иҗат өлкәсендә, Татмедиа ширкәтендә эшләгәндә дә шат саен арчаларны күрәсең. Шуңа күрә моның бер горурлыгы, бер зур бер тоемлавы бар. Һәм бу аңлатыла әле безнең җирлекнең шулай ук ал шартлары белән, Тукайыбыз биргән шушы маяк белән, язучыларыбыз биргән маяк белән. Һәм зур рәхмәт менә телевидение, медиа өлкәсендә шулай ук якташ, райондаш, авылдаш кызның барлыкка килү һәм шундый яңа, шунда да гади генә интервью түгел, бер кадәр психоанализ аша сөйләргә җирлек бирә торган программаның алып барчысы булуына, шуңа күрә сиңа зур рәхмәт. Рәхмәт. Оялып бетте минем монда тора кызларым. Кояштан ул. Кояштан, шулай дик. Рәхмәт әлеге сөйләшү өчен һәм рәхмәт әлеге маршрут өчен. Без менә әлеге тапшыруны караучыларны Арчага кечкенә генә сәяхәткә чакырабыз. Бер көнгә булса да килеп китегез һәм безнең җирлекне күрегез. Сау булыгыз.